сейчас нам пришло время признаться в любви конкретному человеку, так сказать, не конкретно к нему, а к его творчеству. Я поняла, о чем ты говоришь. Да, друзья, мы продолжаем вас знакомить с полуфиналистами проекта «Народная сцена». И сегодня мы предлагаем насладиться номером Рамиса Галиева. И, пожалуйста, поддержите его. Номер для голосования сейчас появится на вашем экране. Звонок с городского номера бесплатный. Ну что, смотрим и наслаждаемся. Народная сцена. Сеннен башка яши алмыйм дисең, сен менен башка яшәмә. Үннәремдә көтеп арыгач, ул мин кергән идем төшеңә. Ул мин кергән идем төшеңә. Саклар идем, яклар идем дисең, нахак сүзләр сиңа июльдә. Синең хакка түзәм мин барсына. Тик ваз кичмәгенә, тик ваз кичмәгенә, тик ваз кичмәгенә сөюдән. Итәрсең дип бер көн башкаларга, аерылу безгә юрама. Сөюеңнән башым җуярлыгы, яратасыңмы дип сорама. Яратасыңмы дип сорама. Саклар идем, яклар идем дисең, нахак сүзләр сиңа июльдә. Синең хакка түзәм мин барсына. Тик ваз кичмәгенә, тик ваз кичмәгенә, тик ваз кичмәгенә сөюдән. Китү белән сагына башлыйм дисең, китмәскә дип килсин яныма. Бүгенгесе булмаганнар гына, үткәннәргә елап табына. Үткәннәргә елап табына. Саклар идем, яклар идем дисең, нахак сүзләр сиңа июльдә. Синең хакка түзәм мин барсына. Тик ваз кичмәгенә, тик ваз кичмәгенә, тик ваз кичмәгенә сөюдән. Саклар идем, яклар идем дисең, нахак сүзләр сиңа июльдә. Синең хакка түзәм мин барсына. Тик ваз кичмәгенә, тик ваз кичмәгенә, тик ваз кичмәгенә сөюдән. Тик ваз кичмәгенә сөюдән. Тик ваз кичмәгенә сөюдән. Народная сцена. Ну что, друзья, вот мы и познакомились с очередным полуфиналистом проекта «Народная сцена», с Рамисом Галиевым, который исполнил вот такую хорошую, прекрасную песню. Друзья, поддержите его, пожалуйста, набирайте номер телефона, который вы видите на своем экране. Звонок с городского номера бесплатный.